Чувашстанның моннан 60 ел элек төзелгән. Бүген 6000-нән артык татар яшәүче Яңа Чабаксар шәһәрендәге әлеге мәхәббәт мәчет, ул әле бирдәге татарларның намаз укырны, яисә дини йолаларыбызны үтә урнына түгел, аларның milli мәдәни чараларны уздыру үзәгедә булып тора. Бүген бирдә шәһәрдә гомер итүче үрнәк татар гаиләләренә хөрмәт күрсәтәләр. Мондый мәртәбәле исемгә лаек булыр өчен зак еллар парлы тормыш итеп, балаларны үстерергә һәм milli гореф-гадәтләребезне саклап гомер итәргә кирәк. Гаиләдә катнаш никахларның булмавы да беренче шартларның берсе. Чувашстанның Кырбикшеге авылында туып, бүген Чабаксарда яшәүче Арифулла абый белән Рауза апа 65 ел гомер итәләр. 3 балаларның 5 аныгы һәм аларның 8 баласы бар. Мәхәббәт шул чаклы кайнар була ки, 25 яшьлек егеткә Рауза апа 16 яшендә үк чыга. Дөресрәге аны урлап кайталар. Беренче арак içмәйде, тәмәк такмады. Бит шулсы яхшы булды. Мин шуны яшь вакыттан шуны теләгән идем, шундый бай булсын дип теләмәдем. Шундый кеше булса, içмитер кеше дип. Шулай теләгән идем. Беребез аңлаштык, тордык. Тел вакыт булган, шул бер сабыр итәргә кирәк. Төзәтеп җибәрергә кирәк шулай бергәдә. Мин Аллаһ Тәгалә миңа сабырлык биргән, мин тыңладым. Бу бит карт кеше, миннән 8 яшь улы. Мин анарга каршы сүз сөйли алмадым. Хаман bizim Рауза шыптырды дип. Үзем. Әби бабайлардан тәкәбер булмагыз, сабыр булыгыз дигән насихат ул бүген дә үзенең хак булуын югалтмаган. Бу турыда Бөтендөнья татар конгрессы каршында эшләүче Бөтен Россия татар гаиләсе фонды директоры Миләүшә Гайфуллина чара башланыр алдыннан Чувашстанда һәм тирә күрше төбәкләрдән килгән вәкилләр белән булган очрашуда ассызыклап сөйләде. Татар халкында кызларыбызда да, улларыбызда да тәкәберлекне бетерү, тәкәберлек иң зур гынах булып санала ислам динендә. Тәкәбер булганга күрә гаиләләребез таркала. Мин кем дип яши, беркем дә үзенә юл бирәсе килми бер-берсенә. Менә бер-береңә юл биргән вакытта гына тәкәберлегең булмаган вакытта гына син бәхеткә ирешәсең. Хак сүзләр, Ходай биргән сөю сәгадәтне һәм бәхетне кеше үзе, бар тик үзе генә саклый һәм үстерә ала. Кемгә иләнү, кемгә кияүгә чыгуны да ата-ана түгел, һәр кеше үзе хәл итә. Җегетләр бар иде, нуәнәятте, төпләре яхшы, анда китсәң әпә яшәрсең диде. Әлхәмдүлилләh шөкер, төрле вакытлар булды. Безнең асфальтларда тигез-тигез юлларыбыз, стеналарыбызда да бер сәкинә чокырлар табып була. Тормышта һәр вакытта да төрлеләр була. Аның уртагын таба белсәң, тормыш яхшы. Уртабын таба белмәсәң, тормыш бер каяда барачак түгел ул. Татарстанның Ширмешән районында туган Зәйнәп белән Урмайдагы Шәйхетдин Калаковны армиядә хезмәт иткәндә Рәшид дусты таныштыра. Төгәлрәге авылдашы Зәйнәпнең адресен бирә. Моннан 50 ел элек язылган йөзләрчә мәхәббәт хатлары бүген Калаковларның иң кадерле гаилә яткәре булып саклана. Ой, хатлар күп, әле хәзердә саклыйбыз. Ичкенгә бер хат язайдым. Ул чакта яратам дип язадыр инде, конечно. Мин язайдым, давай өйләнешик, киткәнде гүлдә. Ана язайдым, нинди балдак алыйм сиңа. Да, акча бар. Ана ярты ел эшләткәч, мин кайтып уже өйләнештем. Гаилә кыруның үз гадәтләре, йолалары булса да, төрле төбәкнең үз кагыйдәләре дә бар икән. Татарстанның Нурлат якларында туып үсеп, моннан 60 ел элек Шыгырданга кияүгә чыккан Тәскир апа бу яклардагы тел яшерү гадәтен бүген дә хәтерендә саклый. Мотор яшәү өчен бәлки аның да файдасы булгандыр дип тәстәп куя. Миңа кайсы әйткәндер, или апасы әйтте, или ни әйтте. Безнең белән торасың килсә, син татарыйныкы диделәр алар. Без мишәр ягы, без мишәрләр дир. Телеңне чыгарма диде. Всё, тел чыгарырга түгел инде. Хәзер монда абый килде, Расия абый, Нинек Шыгырданныкы. Әтәй дир, алардан ни гадәт юк дир, ни ди. Сөйләшсен дир. Без килеп керәбез, нитәбез, юк. Булмый дир. Шо, битте китте. Ирләрегезне уважать итәргә кирәк. Түзәргә кирәк бераз. Төрле шартлар була. Авыр шартлар да була, шышкан шартлар да була. Ну, бергәләп, димәк, эшли. Аны җиңә белергә кирәк. Гомумән бу көнне кайсы гына гаилә белән сөйләшсәң дә, аз күреп, аз ишетеп, бер-береңә юл кую күркәм яшәүнең нигезе була диделәр. Моны аз гына тиргәшәсең, соңнан инде алтыным ярар инде. Итап биттән арасы. Шулай торырга кирәк. Нинди генә гаилә бәйрәме булса да, анда катнаш никахларга кагылышлы мәсьәлә күтәрелмичә калмый. Катнаш никахка дигәндә, анда ике яклап карарга мөмкин. Беренчедән ул гаиләләрне, халыкларны берләштерә, икенче яктан ул ниндидер
халыкның кимүенә дә сәбәп булып тора. Шуңа күрә дә иң беренче менә бу проблемалар булганчы үз милләтеңне, үз халыкны ныгытырга һәм үз милли рухлы булырга тырышырга кирәк. Чувашстаннан Рамис Сафин, татарлар.